Ул чәчәк аткач алан, Гөлгә күмелгәч балан, Ул чәчәк аткач алан, Гөлгә күмелгәч балан. Яшь йөрәк еш тибә, Искән җилләр миңа сөйгәнем килә дисә. Яшь йөрәк еш тибә, Искән җилләр миңа сөйгәнем килә дисә. Киле, киле, кил, килеркәм килинде. Киле, киле, кил, килеркәм килинде. Килеркәм килинде, елмаеп килинде, сагындым бәгърем сине. Килеркәм килинде, елмаеп килинде, сагындым бәгърем сине. Михаил! Пәрәмәч! Пәрәмәч түгел мин, бәлеш! Җәвит, нишләп йөрисең син монда? Ничек? Мин шушы капка төбенең хуҗасы, экономист, счетоводы, бухгалтер, завсклады, охраннигы. Менә син нишләп утырасың? Без бит бүген гармун моңа төркеме гармунчылар белән капка төбендә кич утырырга сөйләштек иде. Ә, мин әйтәм, заманалар үзгәрде, карыйм, кем мин әйтәм, моңланып утыра икән. Безнең яшь чакта бит авылда капка төбендә сөйгән ярларына мөхәббәт аңлатып, име, гармун тартып җегетләр утыра торган ие. Хәзер мин әйтәм, кызлар шулай утыра микәнни? Карале, танышыйк әле, исемегез. Заманалар үзгәрде бит инде, Җәвит хәзер. Исемегез ничек? Минем исемем Нурдания була. Нурдания, Нур, данга ия. Ой, матур исем Нурдания. Ә мин Җәвит. Таныдым инде Җәвит, ничек танымыйм инде? Таныдыңмы? Шушында булганыңа гына аптырадым. Безнең капка төбенә ник килдек икән дип кенә. Карале, синең белән теге капка төбендә рәхәтләнеп бер яшьлекләр искә төшереп утырасы килеп китте бит әле. Эй, малай, бар яшь чаклар, ә, Нурдания? Эй, бар, Бар бит. Эй, таң аттырган чаклар бар, гармун тартып урам әйләнгән чаклар бар, шулай бит. Әйдә әле, менә синең гармун тавышын ишеткәч, менә рәхәт булып яшьлеккә кайтып килдем. Уйна әле бер матур җыр. Җырлап алыйк әле парлашып, шаккатсыннар әле күрше күлән, ә? Шулай итсеннәр. Тарт гармуныңны, эх! Гомер үтә димә, бер дә башың имә, сөюләрем калды димә син. Без әле дә бергә, без әле дә матур, тик кайгылар гына килмәсен. Без әле дә бергә, без әле дә матур, тик кайгылар гына килмәсен. Эй! Кайгылар гына килмәсен. Эй, карале, җыр нишләтә, бер-беребезгә сыена башладык бит. Йөрәкләрем. Эй, шулаймы? Минеке дә. Шулаймыни? Искә төштең бит син. Син бит теге Инстаграмдагы иң популяр блогерларның берсе бит. Матур җырларың белән постлар куя торган. Әйе шул. Эй, Нурдания, әллә кайчан шулай дип әйтсәң, әле фамилияң дә Низамовадыр әле. Әйе шул. Әйтәм бит, таныш. Эх, баш үзеңдә Җәвит. Эй, баш бар, Алла, баш, ботинка башы да бар. Ну, баш ул берәү генә, Аллага шөкер, эшли. Кара әле, Нурдания, кемнәр килә дидең? Бу безнең телефонда WhatsApp группасында оештырылган гармун моңы төркеме. Төркем киләмени? Төркем! Анда 170-кә якын кеше утыра ул WhatsApp. Бәрәкәт, мин бит монда урыннар аз, 170-е дә килмидер бит. Ну, карыйбыз инде кемнәр килгәнен. Чакырыйк әле, минем күрәсе килә башлады бит. Их, барсы да үзең кебек булсалар. Килеп баралардыр инде. Чакырыйк әле. Ана бит җырлыйлар тегендә. Кемнәр соң алар? Җырлар, а? Каршы алыйк әле. Эх! Эх, малай, исәнмесез? Исәнмесез. Мин мин әйтәм, Нурдания, туй килә дип торам. Мин әйтәм, кемнәр килен төшерә икән, болар безгә килә икән, җегетләр, кызлар, исәнмесез, сезне күрүебезгә чиксез шатбыз. Әле болай, Дәррәү килеп име бер көтү гармунчыларның болай капка төбенә килгәннәр юк. Ну, рәхмәт! Ну, рәхмәт! Ну, хөрмәтле тамашачылар, сез дә шаккатып тора торгансыздыр име? Кызлар, егетләр, уртагарак басыйм әле. Таныштырып китегез әле, мин барыгызны да белмим. Но аннан танышабыз. Ну, әлегә танышып китсәк, тагын да яхшырак булыр. Кем таныштыра? Җәвит, болар әйтте бит инде, болар минем дусларым. Менә безнең гармон моңа группасын оештыручыларыбыз Раилә Гыйматдинова һәм Илсөяр ханым. Әйдәгез әле, сүзне Раиләгә бирик әле. Ай, Раилә Раилә, таныштырып ай, китсен. Илсөяр. Ну, сүз сезгә. Менә беренче ханым белән Руфинә таныштырыйк. Мозаффарова, безнең атаклы Саба районы Шәмәрдән поселогыннан. Ул безнең кече медицина хезмәткәре. Һәм дә шулай ук ямьле Агыйдел буйларыннан, Актаныш районы Иске Сәфәр авылыннан безнең Илдус Хадиев Харунов. Ул безнең Тартып куй гармуныңны. Илдус, рәхмәт. Һәм дә безнең Буа ягыбызның атаклы сандугачы Яңа Тинчәл авылыннан Интал Шәйхаттаров. Интал? Интал. Эх, Интал. Кулыңны кысыйм әле, молодец. Мин сине дару дип торам, ул кеше икән. Һәм дә безнең Буа районы Түбән Наратбаш авылыннан 40 ел гомерен үзенең медицинага багышлаган һәм дә хәзер сәхнәдән төшмәүче Нурдания апа Низамовабыз. Эх! Һәм дә безнең шушылай ук медицина өлкәсендә эшләүче Балык Бистәсе районы Казаклар авылыннан Рөстәм Шарапов. Рөстәм? Монда бөтенесе медицина икән бездә. Шулай. Әс! Молодец. Һәм дә ямьле Сарман якларыннан чыгышы белән Нөркәй авылыннан булган, хәзерге вакытта Чаллыда төзүче булып эшләүче Хәлим Хәйруллин. Ай! Хәлим! Һәм дә шушылай ук безнең Әлмәт районы Юлхова авылыннан автор башкаручыбыз Резидә Алмакаева. Эх, тамашачылар шаккатып утыралар бугай. Эх, мин үзем дә шаккатып торам. Резидә, рәхмәт. Ямьле Актаныш районы Югары Яхшый авылыннан булган чыгышы белән һәм дә хәзерге вакытта Чаллы шәһәрендә шәхси эшмәкәр булып эшләүче безнең Рөстәм агабыз Фәхриев. Рөстәм Яхшы авылыннан яхшы кеше күренеп тора. Монда начарлар юк. Менә шушындый матур чәкчәкне безнең Актаныш егетләребез бүләк итеп сезгә, Җәвит. Ай, рәхмәт. О, монда язуы да бар. Актанышлардан кайнар сәлам. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Менә бит, менә, менә, менә. Җәвит, мин кемнәрне дусларым дип атыйм? Менә шушы гармунчылар, шушы җырчылар. Безнең татарда бит инде күчтәнәчсез килмиләр. Менә шуңа күрә сый хөрмәтебез белән килдек бит, Җәвит. Хәзер Нурдания бу күчтәнәчләрне күргәч, их, мин әйтәм, 170-е дә килгән әйбәт булыр дип уйлап куйдым. Җәвит абый, бу күчтәнәчебез безнең зур безнең группабыз бар тагын. Тәмле сый группасы, Ашсу группасыннан Алсу Сафаргалиева Балык Бистәсеннән сезгә күчтәнәч итеп җибәрде. Рәхмәт! Хөрмәтле дуслар, хөрмәтле кунаклар, сезне капка төбендә Кәмит Җәвиттә күрүебезгә чиксез шатбыз. Чыннан да 170 баянчы, гармунчы дигәч, сезнең группада мин инде шаккаткан идем. Но шаккатырлык мизгелләр менә бүген икән. Шуңа күрә зур итеп рәхмәт. Әле алар да килер, Алла биргән булса. Но җегетләр, мин сезне менә инде күз алдына китерәм. Сезнең авыл халкы иң бәхетлеләредер. Чөнки авылда гармунчы булу ул зур бәхет. Мәзәк хәлләр бардыр дөньяда. Мәзәк хәлләр бик күп инде, бөтенесен сөйләп бетерсәм, монда кайта алмыйсыз да аннары соң күпче. Әйдә, син башла әле, аннан карабыз. Бер кечкенә генә сөйләп җиткерәм әле. Әйдә, әйдә әле. Менә элек-электән килгән ябриләрне бик умный халык диләр бит, әйеме? Акыллы халык. Акыллы халык, бик акыллы халык. Ярар. Но татар тугачтын ябрей бер ай җылаган. Татар тугачтын. Шулай. Шулай жара, менә бер заман хәер ябрей тора икән, Аллаһ Тәгаләдән ни сорый? Ярдәм. Акча сорый. Ярдәм сорый, әйе. Эй, Аллаһ Тәгаләм, янашым, миңа Ходай өчен әзрәк ашарга, эчәргә 1000 тәңкә акча җибәр әле, пожалуйста, дип сорый икән. Ну, татар кырыйда басып тора икән. Татар жәлләгән тегене, жәлләгән дә кесәсендә 500 тәңкә акча булган, чыгарган да. Эй, мә сиңа интекмә, менә сиңа 500 тәңкә акча ди икән. Теге алып кесәне акчага тыга да ябрый. И тагын кулларын күтәргән була торып. Эй, Ходаем, икенче юлы син акчаны зинһар татар аркылы бирә күрмә. Ул жартысын үзенә алып кала дип әйтә. Но кем нәрсә турында уйлый инде? Фикерең дөрес, Аллага шөкер. Татар барда хәтәр бар. Әйе, әйе. Татар булган җирдә һәр вакытта да җыр бар, моң бар, бөтен нәрсә дә бар. Шуңа күрә татарлар алар һәр вакыттагыча уңган булган халык. Тукай әйткән бит, татар ул уңган халык, булган халык, талантлы халык. Шуңа күрә Аллага шөкер, шулай булырга язсын. Ну, ипинең высший сорты шикелле инде. Хәзер высший сорт дигәч, тегендә мишәрләр кузгала башлый. Әле монда бездән дә высшийраклары бар, мишәрләр. Ана, безнең дару бар бит монда. Интал, пинталгин. Интал. Мин инде шаярып кына әйтәм, мин мишәрләрне яратам, мин сезнең сөйләшүне яратам. Ни өчен теге без инде гастроль концерт вакытларында Сергаш якларында еш булырга туры килә. Андагы мишәрләрне сөйләшү, теге багазыңа баскыс куеп ике бәбәгеңне чокып чыгармын дип сөйләшәләр. Син дә шулай сөйләшәсең, юкмы? Без чокып чыгармыйбыз. Сез инде чокып тормыйсыз. Сугабыз да алабыз. Интал. Ну, тормышлар. Тормыш әйбәт. Мәзәк. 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 Җәвит кәмиткә килгәч инде бер бездә инде Җәвит түгел, бездә Җавитлар алар бар. Җавит. Җавит. Җавит дибез. Минем исемне ничек кенә әйтмиләр? Җавит, Җахут. Мине Җахут та диләр. Рөстәм, Җахут диләр мине. Жарый Җафа димәк. Бу инде минем күршедә мәрхүмнәр инде алар хәзер, алар турында бу булган әйбер. Җавит абый, Гөлҗан апа, авыр туфраклары җиңел булсын, дога булып барсын иде инде бу сөйләүләребез. Болай була. Җавит абый авырып киткән. Диванга яткан. Ну, бер дә бер төнге берләр инде егылганда төшкән, карт кеше бит инде уже 80-не тутырып килә иде. И Гөлҗиһан апа үзе генә күтәреп сала алмаган. Кергән күрше мужигына. Күрше мужигы керә, Харис минем әти инде ул. Керә дә, ну, авыру кешене бит инде каты тотсаң зарлана. Риска, ну, бармы инде. Җавит абый, үзең дә бераз дәртлән әле дип әйтә, дип әйтә. Хәзер ну, ыңгыраша, ыңгыраша. Ха, Гөлҗиһан апа килгәндә. Җавит, үзең дә бераз дәртлән әле дип әйтә, ди. Теге Җавит абый, мытырдап торма әле, пытыңнан тотып пиц кырыена сыптырырмын дип әйтә, ди. Менә шул җәмәгать. Ну, бу миңа төрттерүең булды ахыры. Бу. Бик зур рәхмәт. Менә пандемия, пандемия диләр име? Пандемия моңа йогынтысы юк. Әле һаман да шаянлыгын, үзенең юмартлыгын, үзенең теге кәмитлеген югалтмаган. Шуңа күрә исемең дә оригинальный, үзең кебек. Шуңа күрә Мишәрцә. Ха? Нурдария, мин инде хатын-кызларга мәзәк сөйләгез дип әйтмим, но иң күп мәзәк хатын-кызда. Ну, бөтенесен сөйләргә генә ярамый. Тем более медикларда. Без ирләр инде ул әзрәк тыйнаграк та булырга мөмкин, сөйли белсәк тә оялырга мөмкин. Но хатын-кыз сөйли башласа тукталмый. Аны туктатып булмый. Теге ирләр дигәннән, ирләр бит шундый кеше инде алар. Теге Слаб, Ай, слаб кешеләр. ай, теге ирләр беләсезме нинди кеше? Бер яхшы сыйфаты бар ирләрнең. Ирләрнең алар бер тарелка жуып куйгач, бөтен бүлмәне җыештырып чыккан кеше кебек хатынның күзенә карап торалар. Шулай бит без. Кайчан салып бирер икән? Белмим инде. Тагын нәрсә чыкмас. Әй, Нурдания. Мин инде әллә нинди көн кадагына кагылышлы гына инде. Менә мин Инстаграмнарда, социаль челтәрләрдә күп утырам инде. Үзем күп утыргач инде бик үземне инде белдеклек иттереп хис итәм. Тегене әйтмешли. Менә бер кызга яучы килә икән. Егетне дә алып килә инде. Яучы инде, эй, мактый икән инде егетне. Акыллы, эчми, тартмый, социаль челтәрләрдә утырмый, компьютерда уеннар уйнамый дип мактый икән инде кызга. Читтәрәк әнисе утыра икән дә. Ноутбуктан күздән алганда, ул кияү җүләр түгелме соң, дип әйтә ди. Авырудыр ул димейме? Сырхаулыдыр. Бик зур. Хәзерге заманда бит инде Но эчмәгәч тә, тартмагач та, компьютерда уйнамагач инде шуның белән тиңлиләр ахыры. Шулай, Нурдания ханым, мин синең белән килешәм. Чыннан да теге берәү сорый икән бит, карал дип әйтә дә, элек менә шәһәр җирендә подъезд төбендә әбиләр утыралар иде. Кая булдылар икән алар? Хәзер утыручы да юк дигәч, берсе әйтә икән, хәзер ул әбиләр блогер инде. Синең кебек. Тамашачылар искә алгандыр, җәмәгать. Инстаграм челтәрләрен карап барыгыз, чыннан да иң актив инстаграмщикларның берсе ул да булса Нурдания. Әйе. Низамова, зур Элек итеп. әбиләрне справочный бюро дип йөртәләр иде. Шулай. Хәләсче, энциклопедия. Энциклопедия. Алар әле дә шулай. Әйе. Алар әгәр дә менә без инде артистлар, үзебездә артистлар арасында нинди теге вазгыять, нәрсә турында эш анда ничектер тормышын белеп бетермәсәк тә, әгәр дә берәр менә теге олырак яшьтәге кешедән сорасаң, алар бөтен артистның репертуары, бөтен артистның гаиләсен, бөтен Бөтен нәрсәсен, мөнәсәбәтен сөйләп бирәләр. Шуңа күрә Әйе, әйе. яшәсеннәр, Яшәсеннәр, әбиләр, әбиләр. Исән сау пенсионерлар. Син пенсиядәме? Минме? Юк, 18 тулып кына китте. Күренә. Кешегә әйтмә только. Юк, әйтмим, ишеттеләр. Әбиләр, әбиләр дисез дә, менә миндә дә бер мәзәк туды әле. Аһа. Мин үзем дә бүгенге көндә әби, 3 оныгым бар. О! Совет заманында бит инде, беләсез, элек ашханәләр бар иде бит инде, вокзалларга килеп төшәсең дә. Иң, юк, ашхана дигәндә гафу бүлдерәм. Ашхананың иң яратканы горчицаны сылыйдыр, чөнки бушка иде улай. Әйе. Профсоюз түли дип. Сездә дә шулаймы? Шулай, шулай. Дәвам ит. Мин ул вакытта бәләкәйем әле. Менә бер анекдот искә төште. Шулай совет чорында киткәннәр әби белән бабай балаларына шәһәргә. Болар кергәннәр ресторанга. Ашханәгә түгел, ресторанга кергәннәр. Хәзер аш бүлеп биргәннәр инде боларга. Хәзер ашта ниндидер яфрак йөзеп йөри икән. Әби бабайдан сорый икән. Софа, Софа, сорале, сора, карале, нинди яфрак йөзеп йөри монда дип. Бабай әйткән инде. Кызым, кил әле монда. Официантканы чакыра инде. Кызым, кил әле монда. Бу нинди яфрак йөзеп йөри монда? Бу бабай лавровый лист ди икән. Нәрсә дип әйтте ул, Софа, ди. Лыгырдамыйча гына аша, дип әйтте. Теге теория относительности дигән әйбер бар бит. Ул философиядә инде. Теге ашта чәч, диде, яфрак күргәч, дигәч искә төшкәнгә генә сөйлим. Берәү әйтә икән, сорый икән, нәрсә соң ул теория относительности? Тегесе бик эшлекле кыяфәттә аңлатырга тотынган. Беләсеңме? Менә бу болай була. Менә кешенең башында 3 бөртек чәч булса, бу бик аз. Ә менә шул 3 чәч ашта булса, бу бик күп. Менә шул теория относительности дип әйтәләр. Шуңа күрә зур итәләр, на? Илдус. Безгә килдекме? Я. Яра, безгә килгәч, мин дә сөйләп китәм. Юк, Ә, сөйләм, без безгә килгәч дип, мин сезгә килмәдем, син безгә килдең. Бүген син кунак. Безнең якка дип мин. Әй, мин Актанышларны хөрмәт итәм бит. Мин Буаларны да яратам, Балык бистәсен дә яратам. Шуңа күрә барлык районнарын да яратам. Аллага, алар мине ярата микән, юк микән? Ну, Актаныш, чөнки Зөлфиянең әнисенең туган районы, Татсуксу авылы. Менә бит. Әйтеп торам, Актанышлар да һәрвакыт аерылып торды. Аппактан киенерләр алар. Шуңа күрә әле монда язылган сәфәрдәге яхшырак дигән. Кояш, кояш. Кояш яктырак. Әйе. Ну? Юк, минем тормыштан гына алынган мәзәк, Җәвит, менә, элек бит инде егетләр менә читкә киткәннәр бит инде. Әй. Киткәннәр, шахталарда эшләгәннәр, кайларда эшләгәннәр инде. И менә шуларның берсе минем әти. Киткәндә аннан бит инде ниндидер теге блатной сүз өйрәнеп кайтканнар бит инде. Теге крутой сүз, авылга кайткач теге ничектер инде әйтергә Жаргон белән генә сөйләш. Жаргон белән сөйләшергә инде. Ну, әти кайткан берничә сүз инде русча инде теге авылга кайткач, Кытайга керә бит инде. Сабрашка дигән сүзләр була бит инде. Әй. Шундыйрак сүзләр инде. Ну, Кайбер кеше кушаматыннан курка, мин теге нитмим инде. Моңа инде тора-тора Саврашка дип тә эндәшә башлады. Саврашка авылга бөтен кеше әйтми бит инде. Шуннан соң бу шулай еллар үткәч, хәзер минем абый бар. Абый авылда күршеләргә көтүгә чыгыш бар бит инде. Чыгыш бәләкәй вакытта чыга торган иде. Менә, менә. Өч тәңкә акча бирәләр, кемдер бер тәңкә бирә инде. Хәзер абый күрше абзыйга көтүгә чыгып киткән бит инде. Элек, хәтерегездәме, сыерларга кушамат белән генә кычкырышы. Хуҗасының исеме ничек шулай ана? Әйе, кушамат. Һай дип, теге тымга дип әйтеш түгел. Юк, юк. Фәлән борыл дисәң, теге сыеры да тыңлыйдыр яны, чыгып китәдер. Ә, көтүгә чыкканнар да инде, безнең сыер уҗымга кереп бара ди. Ну, ипләп кенә кереп бара. Ну, күрше абый тегеңә, "Һей, Саврашка, борыл!" дип әйтә ди инде. Ну, абый бит инде, бәләкәйрәк бит инде. Карап торганда. Абый, нәмә ди Саврашка булсын? Менә нәмә ди дип әйттем әле Актанышча. Актанышча. Әйе. Нинди Саврашка булсын, безнең сыер бит ул дип әйтә ди. Шуның кебек, менә. Ни, кушамат гына. Синең кушамат бармы, Җәвит әфәнде? Кушаматсыз кеше ул печатьсез справка сыман. Юк, әтидән, әнидән килгән. Бар. Менә минеке борын. Борын сенекедер бит. Минеке борын. Юк, әтидән, әнидән. Шәүкә. Шәүкә. Әйе. Бар. Ни өчен әйтә, безнең авылда бөтен кешенең кушаматы бар. Чуен Зариф, Торна Зариф, Номер Басыр, Кәнфит Нәгыймә, Җыртык Җәмилә, Кукиш Габдрахман. Шабрашка. Юк, кайбер якта бит кушамат белән дә, менә бездә кушамат белән дәрсәң, теге гөлүпкә диләр. Гомер буе эндәшмәскә. Ә бар авыллар исеме белән белми, кушаматы белән генә белә. Кушамат белән генә. Менә Мишәр якларында минем җизнәй Бәркәтәдән, Чирмешәннән. Аларның җиде буын бабай белән килә. Теге бүре, төлке, куян, саескан, карга, алар аның белән горурлана. Ә бездә алай түгел. Резеда, бәгырем, карале, бу ирләр сөйли дә сөйли, хатын-кызларның гүзәл матур тавышларын да ишетәсе килә бит. Синнән мәзәк сорау кыенрак, но кулыңда гармун булгач, бер матур көй. Әйдә, тарт гармуныңны. Язлар җиткәч, чәчәк ата, өй каршында биләшем, кошлар да бит парлы-парлы булчы син, минем сердәшем, кошлар да бит парлы-парлы булчы син, минем сердәшем. Кар канатлар булып яши, ышанычлы ярлар булып, сөюебез ныклы булып, яшәек без бәхеткә тулып, сөюебез ныклы булып, яшәек без Профессия буенча кем? бәхеткә тулып. Җәйге төннең матур кичәләре хәтерләтә яшьлек сөюне. Еллар үткән саен арта, сизәсеңме миннән сөюне. Еллар үткән саен арта, сизәсеңме миннән сөюне. Сизәсеңме миннән сөюне. Минем сөюне. Афәрин! Ай, Резеда бәгърем, нов тавышың матур, уйнавың искитмәле, шаккатмалы. Сизәм, сиздердең. Күрдеңме, йөрәк күрсәттем, ә? Тойдыңмы? Каян бу сәләт, каян бу талант, әйт әле. Әтием уйный, әнием җырлый бик моңлы иттереп. Һәм үзең дә җырлыйсың. Үзем дә җырлыйм. Икедә укыганда иң беренче баянны җылы-җылы асын алып бирдердем. Тиз генә өйрәнеп булмый, Баянда уйный башлагач, әти акыртма кызый, тәрәздән алып бәрәм баяның белән, диде. Иң беренче сүзе. Бәрдеме? Бәрмәде. Әлдә бәрмәгән, ә? Аннары соң баянда өйрәнгәч, җырлый башлагач, әти янына утыртып, сәгать 2-ләргә җырлатып утыра иде. Менә бит, менә, менә уйный белүнең име, гармунның тылсымы, аның сере. Зур итеп рәхмәт, Резеда бәгырем. Шул кадәр рәхәт, шул кадәр матур җыр. Рәхәт бит, егетләр. Ә? Ә? Үҗәт булган, конечно, әлбәттә, әлбәттә. Нәрсә? Кәефләр? Тарт гармуныңны, әйдә әле, бик моңсу утырасың. Тарт, уйна әле. Гармун алыйк әле, дускай, гармун уйнатыйк әле. Гармун алыйк әле, дуслар, гармун уйнатыйк әле. Яшь чактагы көй-моңнарны кабат уятыйк әле. Яшь чактагы көй-моңнарны кабат уятыйк әле. Эх! Йөрәкләрне селкендерсен тальянның көмеш чыңы, йөрәкләрне селкендерсен тальянның көмеш чыңы. Эх, Бабайларымы моннан башка туган җир ятим бит ул. Бабайларымы моннан башка туган җир ятим бит ул. Җирсез моңсыз үткән көннәр яшәмәгән бит ул. Җирсез моңсыз үткән көннәр яшәмәгән бит ул. Ах, Актанышларча! Афарин, афарин, Рөстәм. Менә бит, җәмәгать. Ну нишлисең? Уйный белгән кеше сөйләми ул. Ул әйтәсе килгән сүзе менә җыр белән, гармун телләре белән әйтә дә бирә. Безнең шикелле күп сөйләшмәй. Юк. Хәлил, без инде, Хәлил, син үпкәләмә. Без инде Нурдания белән без монда капка төбендә рәхәтләнеп Хәлил белән Галиябануны уйнап алдык. Шулай бит, образга кереп. Ну, ничек? Авылда бик саран кеше булган икән. Бу Коръән ашы үткәрергә җыенган. Хәзер Коръән ашы үткәргән вакытта сарык жалко бит симез. Гел үләлми яткан бер корт сарыгы булган моның. Бу корт сарыкны суйган да пешерергә куйган инде, кортларны җыйган инде, авыл кортлары җыелган бит инде, авызларында тешләре юк. Иң беренче итне чыгарып куйган өстәл артына. Хәзер аптырыйлар икән. Булар нишләп? Бу саран бит югыйсә, танылган саран кеше бит инде. Нишләп бу сразу ит чыгарды микән дип. Итен дә ашагыз, итен дә ашагыз дип әйтә ди инде хәзер бу. Ну, хәзер кортлар алганнар да инде, берәр кисәк алганнар да авызларында әвәлиләр дә әвәлиләр дә ите юк бит. Каты ди инде ите бик нык. Бер заман өстәл тулы ризык тай. Нишләргә? Хәзер башка ризыкларны ашый алмыйлар бит, авызда ит булгач. Бер заман мулла торып басканда, "Җәмәгать тотып ибәрик булмаса", дип әйтә ди. Шул ук темага, Хәлил. Берәү ашханага кергәндә, Рәфинә, сиңа карап сөйлим әле. Ашханага кергәндә, шулай ук итле аш заказ биргән, ашын ашап бетергәндә, юк, ашын ашаганчы итен ашый башлаганда, чәйни дә чәйни, чәйни дә чәйни икән. Тегеннән официантканы чакырганда, итегез каты, йотып булмый, чәйнәп булмый дигәч, ә сез маскагызны салыгыз дип әйтә ди. Менә бит, кәмит сездә. Шуңа күрә зур итеп рәхмәт. Бармаклары белән гүя гармун телләрен саный. Берсен ала, берсен куя, бер егет гармун сайлый. Гармун сайлый, сандугачтай, гармун сайлый да сайлый. Күңелендә ялгый-ялгый бер егет гармун сайлый. Гармун сайлый, сандугачтай, гармун сайлый да сайлый. Ялгый-ялгый бер егет гармун сайлый. Кызлар күңелен җилкетә гармун моңнары монда. Тукта, тукта, нинди көй бу? Асса! А! Хоп! Асса! Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрый. Ялгый, ялгый бер егет гармун сайрый. Гармун сайрый сандугачтай, гармун сайрый да сайрый. Ялгый, ялгый бер егет гармун сайрый. Ул гармун сайлаучы егет Рөстәм әфәнде үзе. Ай рәхмәт, ай рәхмәт, кызлар. Сандык эчендә бик затлы, кыйммәтле, истә кала торган, моны җәмәгать нәрсә әйтәсем килә име? Кулына тоткан кеше иң бәхетле кеше. Кем әйтә нәрсә икәнен, шуңа бүләк. Моны бер гасыр элегрәк урыс кешесе уйлап тапкан әйбер. Ул алар өчен генә түгел, ул бөтенебез өчен дә бик кирәкле әйбер. Аның зурысы бар, аның түгәрәге бар, аның өчпочмаклысы бар, аның нинди генә юк. Төрле төстә. Төймәләре бар. Уйлыйбыз. Гармун. Радио. А? Радио. А, радио. Кул чабыйк әле. Кул чабыйк әле. Радио. Ас. Ап. А, а, а. Менә. Илдус. Мин әйткән әйберләр дөрес туры килә бит. Самый фирменный. Бу самый фирменный, бу хәзер реалитет. Илдус. Но бүләк. Миңамы бүләк? Бүләк, сиңа бүләк, бездә бит кем дөресен әйтә, бүләк җаза. Шуңа күрә җырлыйсыңмы, уйныйсыңмы, биисеңме, мәзәк сөйлисеңме, ансы синең эш. Бүләк шулай. Нишлисең? Хәзер, әйдә, мин җырлармын, җырлар алдыннан. Нәрсә? Бер ике сүз әйтеп китсәм буламы? Мөмкин. Мин дә бер ни әйтәйем әле, табышмак әйтәйем әле сезгә. А то безнең генә башны катырады. Сезнең мунча бармы? Мунчагыз бармы? Мунча бар. Пинник бармы? Бар. Бездә пинник диләр. Бездә себерке диләр. Себерке диләр. Сездә? Себерке диләр бездә. Миллек менә миллек диләр. Ярар. Нәрсә менә шушы? Әйдә, әйтегез әле. Тышыннан караганда, монда минем уйлавымча, чәшкеләр наборы түгел микән? А? Юк, юк, менә сез мине гыдай иттерде, мин дә шулай әйтәйем әле. Бу ни? Бу сөлге. Бу йомшак. Сүл йомшакмы? Бу йомшак. Аһа, сөлге. Түгел, сөлге түгел. Сезнең якта тастымал түгелдер бит? Тастымал. Тастымал. Ул да түгелме? Түгел. Бу ни? Майка, трусы. Якынрак. Якынрак. Тепло, тепло. Кайнар, кайнар диләр бит. Кайнар, кайнар. Ну, размеры туры килә микән, белмәйм. О, музыкаль? Менә, Җәвит, кәбик, кәбер куя. Бәйләп җибәрсәгез дә була. Арт белән дә борылсагыз була. О, менә. Хөрмәтле тамашачылар, җиңел пар белән. Бик зур рәхмәт. Әле мондый бүләк биргәннәр юк ие. Аннан безнең авылдан бер менә Резида дигән бер ханым сезгә махсус менә шулай итеп чигеп бүләк итеп җибәрде. Зур итеп рәхмәт. Мин Резида әйтәм. ханымга рәхмәт әйтегез. Резида ханым, зур итеп рәхмәт сезгә бүләгегез өчен. Мин гомумән бүләк яратам, үзем дә бүләк бирергә яратам. Зур итеп рәхмәт. Киләсе тапшыруларда да менә шулай бүләк алырга язсын. Зөлфиянең дә халаты юк ие. Алтыны сары чәчләреңне сине тарарсың, мин үрмәм шул, сине тарарсың, мин үрмәм. Тауга менеп, юлдай басып, сине карарсың, мине күрмәм. Тауга менеп, ташкалай басып, сине карарсың, мине күрмәм. Агыйделнең аръягында үсеп утыра Шул үсеп утыра миләш. Җәвит сөенеп туялмый, без кунак булып килгәч. Җәвит сөенеп туялмый, без кунак булып килгәч. Эх! Ничек сөенеп туясың? Җәвит сөенеп туя алмый, аппак халатын кигәч дип язас. Җырлап иген икән, җырлап хезмәт иткән, Сарман ягы элек, электән. Туган ягым җырны, җыр Сарманны, үзенеке иткән, үз иткән. Туган ягым җырны, җыр Сарманны, үзенеке иткән, үз иткән. Җырлап ауга киткән, синең егетләрең, үлгәндә дә җырлап егылган. Үткәннәрең моңлы, синең Сарманың, киләчәгең матур җыр сыман. Үткәннәрең моңлы, синең Сарманың, киләчәгең матур җыр сыман. Халкың горур синең, туып үскән җирең, яклый белә горур ил данын. Илһамланып тыңла, горурланып тыңла, җырыбызны тыңла, Сарманым. Илһамланып тыңла, горурланып тыңла, җырыбызны тыңла, Сарманым. Сарманнан да булсын, моңсыз да булсын. А? Шуңа күрә бит сарманнар алар, актанышлар, буалар барыгыз да моңлы халык. Шулай бит. Ә инде сарманнар аерылып тора инде, шуңа күрә зур итеп рәхмәт. Чәчкәләрнең нигә кирәге бар? Өзеп бирер кешең булмаса. Чәчкәләрнең нигә кирәге бар? Өзеп бирер кешең булмаса. Нәрсә соң ул күктә янган кояш? Үз кояшың балкып тормаса. Нәрсә соң ул күктә янган кояш? Үз кояшың балкып тормаса. Үз кояшың балкып тормаса. Зур итеп рәхмәт. Бигрәк моңлы ханым булдыгыз әле сез. Чәчәкләрне өзеп бирер кеше бармы? Бар, Бармы? булгалый. Ярый. Мин шуңа күрә булгач алып килмәдем инде. Зур итеп рәхмәт яны. Матур җырың өчен моңлы кеше җәмәгать. Менә күренеп тора, Аллага шөкер, шуңа күрә юкка гына гармун алмагансың кулыңа. Исән сау бул, сәламәт бул, гармуныңны бер кайчан да кулыңнан төшермә, яме. Рәхмәт. Кешенең авыр вакытларында да, шатланган вакытларында да барыбер менә шушы әйбер кирәк. Килешәсеңме, юкмы? Дустым ул минем, әйе. Дустыңмы? Килешәм. Менә шулай. Шуңа күрә Килешәм. бик зур рәхмәт. Алкышлап алыйк әле. Тамашачылар, күрдегезме, ишеттегезме, нинди талантлы кунакларыбыз бүген капка төбендә. Зур итеп рәхмәт. Тормыш кочагында, иңе яшь чагында, бер-беребезне өзелеп сөйгәндә, алтын кескенендә, басу киңлегендә, утырттык без япь-яшь имәннәр. Алтын кескенендә, басу киңлегендә, утырттык без япь-яшь имәннәр. Безнең гомер белән ярышып үсә имән, ямь-яшелгә күмеп җирләрне. Без утырткан өчен биреп яшьлек өчен, җиңәр алар кырыс җилләрне. Без утырткан өчен биреп яшьлек өчен, җиңәр алар кырыс җилләрне. Салкын кышлар үтәр, матур җәйләр җитәр. Шул аланга икәү килербез. Гомер матур үтә, имән шаулап үсә. Яшьлек дәвам итә, диярбез. Гомер матур үтә, имән шаулап үсә. Яшьлек дәвам итә, диярбез. Яшьлек дәвам итә, диярбез. Афәрин. Интаз зур итеп рәхмәт. Җәвидебезне хөрмәт итеп чакыруыңа рәхмәт. Синең янына торулар утырышсыз кирәк. Эх, алма башлары, сайрый сандугачлары. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Кулымдагы йөзегемнең эре диярләр инде. Җәвит белән сөйләштем бит, йөри диярләр инде. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Алай итеш булмасын, болай итеш булмасын, гармунчыга сүз әйтмәгез, уйнасын да җырласын. Эх, Алма агачлары, сайрый сандугачлары. Сайрый, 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 сагындыра башлады. Шыпылдаталар. Кемнәр җырчы, кемнәр җырчы, шулар шыпылдаталар. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Автомобиль тиягәннәр куярлар, бик күтәрмә борыныңны, чиләк элеп куярлар. Күтәрмә борыныңны, чиләк элеп куярлар. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Уйнасак та, җырласак та, гармун кулларыбызда. Алсу гөлләр чәчәк атсын йөргән юлларыбызда. Алсу гөлләр чәчәк атсын йөргән юлларыбызда. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Без кечкенә чакларда сикереп мендек атларга, сикереп мендек, сикереп төштек, сер бирмәдек ятларга. Сикереп мендек, сикереп төштек, сер бирмәдек ятларга. Алма агачлары, сайрый сандугачлары, сайрый, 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 сагындыра башлады. Моңаеп уйга калдым. Бик моңаеп уйга калдым. Аерылабыз дисеңме? Бәлки әле аерылабыз, аерылабыз шикелле. Бәлки әле аерылмабыз, аерылмабыз шикелле. Ышанам, ышанам, аерылмабыз шикелле. Ышанам, ышанам, аерылмабыз шикелле. Эх, хөрмәтле дуслар, хөрмәтле тамашачылар, менә рәхәт мизгелләр шулай тиз генә уза да китә. Сизми дә калдык, әле генә җыелышкан идек, инде аерышыр вакытлар да килеп җиткән. Сезнең белән саубуллашасы да килми. Кабат очрашасы гына килеп тора. Шуңа күрә исән-сау булып, исәнлектә күрешергә язсын. Зур итеп рәхмәт. Җырларыгыз өчен, такмакларыгыз өчен, мәзәкләрегез өчен, гармун моңнары өчен сезгә зур итеп рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Без сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга тиклем сау булыгыз, хушыгыз, җырлап яшәгез. Вәйт!